Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Соңгы вакытта күңелендә сагыш тулып, шушы стресска, депрессияга бирелеп, психологларга, шул исәптән хәтта муллаларга, мәчетләргә мөрәҗәгать иткән кешеләр күбәйде. Чыннан да, кай вакытта кеше килә дә күңелен бушата башлый. Бер караганда тыңлап утырасың да, бу кешенең бит бер кайгысы, бер хәсрәте юк лабаса. Нәрсә җитми икән моңа дип уйлап куясың. Тамагы тук, өсте бетен, үз аягы белән килгән авыру түгел, җылы иеннән чыккан. Нәрсә җитми икән бу кешеләргә дисең. Менә шунлыктан стресс һәм депрессия дигән төшенчә безнең тормышыбызга хәзер бик тыгыз үтеп керде. Алай гына түгел, аның белән хәзер инде көрәшү чаралары да булдырылды. Һәм менә шушы стресс, депрессияны җиңгәм дип психологларга йөрүче кешеләрнең дә саны артты. Кайбер мәгълүматларга караганда, ул инде 40%-ка җитә икән. Мәсәлән, мәчеткә килгән кешеләр дә хәзрәт белән сөйләшер алдыннан күбесе әйтә, мин дип психологка да мөрәҗәгать иттем ди. Алар белән дә сөйләштем ди. Я булмаса, тормышымда шушы авыр вакыт булганда, миңа психологлар ярдәм итте менә шул вакытта дип, үзләренең шушы зар моңнарын бушаталар. Инде нәрсә соң ул стресс, нәрсә соң ул депрессия, әгәр дин күзлегеннән чыгып карасак. Һәм буларны җиңгәргә дин булыша ала микән? Ләкин стресс ул үзе авыру түгел. Менә бу стресс хәленә кирип чыга алмасаң, яки синең шушы стресс халәте еш булып, күп булып, инде ул бер туктамый барса, бу әйләнә икән депрессияга. Депрессия менә монсы инде аның авыру халәте. Кешенең күңелендә барлыкка килә апатия. Аңа бер нәрсә кирәкми. Ул бөтен нәрсәгә битараф, үз тормышына да кызыксынмый. Балалары да кирәк түгел, эше дә кирәк түгел аңа. Кулы төшкән, киләчәккә бернинди өмете юк. Мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә әгәр дә кеше чыннан да иман белән шушы динне тота икән, Аллаһ Тәгаләгә якын икән, мөселман кешесендә депрессия халәте булырга тиеш түгел. Моны ничек аңлатырга? Әгәр дә инде карасак, депрессияны китереп чыгара торган сәбәпне, стрессны. Стресстың сәбәбе нәрсә? Шушы дөньяга тискәре карашың. Ягъни дөньяда сиңа бер ошамаган әйбергә синең мөнәсәбәтең. Безнең динебез әйтә, дөнья сиңа ошарга тиеш түгел ди. Дөнья сиңа нишләп ошамый? Нишләп дөнья синең күңелеңне төшерә? Чөнки син бу дөньяга артык өмет баглыйсың. Динебез әйтә, дөньяга артык өмет багларга ярамый ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә, кысыр хыяллар белән яшәмәгез ди. Артыгын өмет итмәгез бу дөньядан. Дөнья бер вакытта да сиңа кирәген бирми. Сине бәхетле итми. Ни өчен? Яңа кием алып кидең ди мәсәлән. Ул кием пычранды икән, стресс. Бу кием тузды, йыртылды икән, стресс. Үзең теләгән яңа машина алдың, кырып киттеләр икән, стресс. Алла сакласын, һәлакәткә эләктең икән, тагын стресс. Иртә белән көзгегә карау үзе бер стресс. Чөнки син картаясың көн сайын үзгәрәсең. Шуңа күрә менә буларның бөтенесенә игътибар итә башласаң, син стресстан бөтенләй чыкмаска тиеш. Ә безгә динебез әйтә, дөнья фани. Дөнья ул бетүчән, туза. Бу дөнья әйберләренә карамагыз максат итеп. Карагыз сез бер ысул итеп кенә ди. Димәк, бу дөньяда сине бер нәрсә күңелеңне төшерсә, син аңа игътибар да итмисең. Бу шулай булырга тиеш дип син аны кабул итәсең. Димәк, бу синең табигый халәт. Һәм синең инде хәзер артык өметең юк шушы дөньяга карата. Менә бу хәзерге заманда кеше бит максат итеп дөньясын куя. Куя, мәсәлән, хатынын, балаларын, гаиләсен. Әгәр дә бер хәл булса, Алла сакласын шушы кешеләргә. Аның тормышы биткән булып санала. Мөселман кешесенең тормышы бөтен хыялы һәм өмете бәйләнгән ахирет белән. Менә ахирет һәм Аллаһ Тәгалә бер вакытта да синең күңелеңне төшерми. Һәм бер вакытта да сиңа начарлык белән кайтарып бирмиләр. Синең өметеңне эзмиләр. Һәр вакыт синең өметеңне алар аклыйлар. Инде менә шушы тормышта нинди генә авыр халәт булса да, мөселманнар да борчыла әлбәттә. Уйламагыз, мөселманнарның күңеле бөтен нәрсәгә битараф дип. Без дә кайгырабыз, без дә борчылабыз. Бигрәк тә мәсәлән, әгәр дә ниндидер динебезгә берәр нәрсә яраса, мөселман кардәшкә берәр нәрсә яраса,
хаксызга, гаделсезгә берәрсен рәнҗетсәләр, әлбәттә без дә борчылабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә мөселман кешесенә берәр авырлык килсә, шушы авырлыкка ул сабыр итә, савап ала ди. Әгәр дә мөселман кешесенә берәр җиңеллек килсә, ул шөкр кыла һәм савап ала ди. Ахыр чиктә мөселман кешесе өчен авырлык та, җиңеллек тә, шатлык та савап була икән. Нәтиҗәсе бер үк. Шуның өчен мөселман кешесенең күңеле төшми авырлык килсә, ул әйтә, мин сабыр итәм, ягъни ул депрессиягә китми. Ул шушы халәтенә кайгырмый, булай булырга тиеш түгел дип әйтми. Димәк, аның күңеле күтәренке була, авыр халәт булса да. Шулай ук инде Коръәни Кәримдә әйтелә, инна ма'ал гусри юсра. Бер авырлык белән ике җиңеллек килә. Димәк, әгәр дә кешенең тормышында ниндидер авыр халәтләр була икән, бул тормышының бер авыр өлешенә керде икән, бу һәрбер кешенең дә тормышында була торган әйбер. Тормыш ул җиңел генә барырга тиеш түгел. Моны кем әйткәндер кешегә шулай бит? Кеше гел әйбәт яшәргә тиеш, авырмаска тиеш. Аның тормышында бернинди кайгы хәсрәт тә булмаска тиеш дип кем аның башына керткәндер? Бу алай түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр шушы авырлыкларыгыз килсә ди, аннан соң җиңеллек килә ди. Аннан соң икеләтә җиңеллек килә ди. Менә шуңа күрә дә шушындый хәдисләрне, аятларны белгән вакытта Аллаһ Тәгаләгә таяныч булганда, әлбәттә инде без артык шушы кайгы хәсрәткә бирелмибез. Хәтта кеше тормышында иң зур стресс алдында да мөселман кешесе калырга тырыша тыныч булып. Иң зур стресс нәрсә ул? Ничек уйлыйсыз? Иң зур стресс ул үлем. Үлемне көтү, үлемне каршылау. Хәтта картлык та аның кадәр стресс түгел. Чөнки кеше картлыктан курка нәрсәгә? Картлыктан соң үлем килгәнен белә ул. Картлыкның үзеннән курыкмый ул. Аннан соң килгән әйбердән курка. Менә шушы үлем алдында булган куркуны, стрессны ничек җиңгәргә? Менә бу очракта да динебез ярдәм итә. Үлем юк ди. Үлем ул бер халәттән икенче халәткә күчү генә ди. Ягъни безнең җаныбыз бер вакытта да үлмәячәк. Менә без йокыга ятканда да тешләр күргән кебек, кабергә кергәннән соң да без инде юкка чыкмыйбыз. Без теге дөньяда яңадан шушы тәнебез, җаныбыз белән җир астыннан терелеп чыгабыз. Ягъни безнең өчен үлем дигән нәрсә юк. Әгәр син тормышны дөрес яшәсәң, киресенчә, үлгәннән соң синең тормышың син теләгәнчә бәхетлегә әйләнә икән. Ул гына түгел, хәтта менә шушы күп кенә авырулардан, борчу мәшәкатьләрдән коткаручы булып тора икән ул үлем, әгәр дә инде дөрес күз белән карасак. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый бер кытси хадис бар. Аллаһ Тәгалә сүзе белән әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә шушы хадистә, әгәр дә минем кылым авырып китсә, һәм шушы авырудан терелсә, мин аның канын яңа кан белән алыштырам. Мин аның сөяген яңа сөяк белән алыштырам. Итен яңа ит белән алыштырам ди. Ягъни ул тагын да көчлерәк була. Әмма инде шушы авырудан ул вафат булса, әмма авыруына сабыр итсә, моны дөрес кабул итсә, ул җәннәтле булыр ди. Димәк, нинди генә халәт булса да, бу бит хәзер төзәлә алмаслык авырулар хәзер бик актуаль. Булар белән бик күп кеше керешә, әле күбесе аның аркасында депрессиягә китә. Менә шушыларны аңлаган очракта тормышка карашта күңел халәте дә күпкә җиңелрәк була икән. Аллаһ Тәгалә безгә нык иман бирсен, һәм шушы иманыбыз белән кайгы хәсрәтләргә, депрессияларга каршы торырга насыйп әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.